Исәнмесез укучылар. Вакланмалы рациональ тигезләмәләрнең практик өлешенә күчәбез. Әлеге тигезләмәне шешер өчен башта ваклаучыны нөлгә әйләндерә торган кыйммәтне табабыз. Димәк, x минус 6 нөлгә тигез булмаска тиеш. Моннан чыгып, x 6га тигез түгел. Ә хәзер уртак ваклаучыга тапкырлыйбыз. Уртак ваклаучыга тапкырлаганнан соң тигезләмә шушындый рәвешне ала. Әлеге бөтен тигезләмәне шишик. Димәк, әлеге вакланмалы рациональ тигезләмәнең ике тамыры булды. -3 һәм 6. Әмма игътибар итәбез. Безнең үзгәрешле 6га тигез булырга тиеш түгел. Шуңа күрә әлеге тамырны төшереп калдырабыз. Җавапта -3 кенә кала. Икенче бирем. Тигезләмәнең тамырларын табыгыз. Җавабыгызны тикшерегез. Өченче бирем Решо Ога сайтыннан алынды. 9-нчы тип. Тигезләмәнең тамырларын табырга һәм тамырлары берничә булса, правилларсыз үсә бару тәртибендә язарга кирәк. Шулай ук башта мөмкин саналган кыйммәтләрен табыйк. Димәк, үзгәрешле 19га һәм 3гә тигез була алмый. Чөнки 19 һәм 3 саннары вакланманың ваклаучысын 0га әйләндерә. Әлеге тигезләмәне шишер өчен без уртак тапкырлаучыга тапкырды алабыз, яки пропорцияның төп үзлегеннән куллана алабыз. Әйдәгез пропорцияның үзлеген кулланып эшлик. Кырый буыннарның тапкыр чыгышы урта буыннарның тапкыр чыгышына тигез. Җәяләрне ачабыз. Тигезләмәнең бары тик бер генә тамыры булды, 22. 22 тамыры ваклаучыларны 0га әйләндерми, димәк, әлеге тамыр җавап булып бара. Тигезләмәне шиштек.